Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Жолда су құйыну сезоны башланды. Койларда yol итәргә була һәм җиһазландырылмаган урыннарда су құйыну нәрсә белән яный. Еш пилотлары Йоршолда автокросс буенча Россия беренчелеге узды. Татарстанда ise һава торышы урнашты, димәк су құйыну сезоны башланды. Чолыда искәрмә түгел, су янында койларда yol итәргә була һәм җиһазландырылмаган урыннарда су құйыну нәрсә белән яный. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Бу җәйдә Чолы халкы һәм шәһәр кунаклары 11 җиһазландырылган һәм куркынычсыз пляжда yol итә алачак. Шуларның 5-се шәһәр территориясендә урнашкан. Моннан тыш санкцияләнмәгән 7 масса күләм yol итү урынында су құйыну катгый тыела. В связи с этим администрациям районов города Набережные Челны рекомендуем совместно с сотрудниками ГИМС МЧС России по Республике Татарстан взять на особый контроль несанкционированные места массового отдыха людей. Установить запрещающие аншлаги в необорудованных местах и контролировать их наличие. Организовать совместное патрулирование с привлечением сотрудников ГИМС, правоохранительных органов, МЧС, ЗПСО, АСВОД, работников экологических служб. 2023 елда Татарстанда суда 82 кеше һәлак булган. Чолда бу сон шактый кимегән. 2023 елда бер кеше 15 яшьлек яшүсмер батып үлгән. Хәзерге вакытта барлык yol итү зоналарында коткару хезмәткәрләре эшли. Әмма шәһәр мэры пляжларның иминлегенә игътибар итәргә кушты. Гражданам в состоянии алкогольного опьянения на пляже не место. Есть милиция общественной безопасности, есть участковые полномоченные. Центр тяжести сегодня необходимо переносить туда, там, где люди отдыхают. Это общественные пространства, парки и скверы, пляжи, набережные. Җиһазландырылмаган урыннарда су құйыну өчен административ җаваплылык каралганы. Яраксыз урыннарда су құйынырга яратучыларга 1000-нән алып 1500 сумга кадәр һәм физик затларга 4000-нән алып 5000 сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Хәрби хезмәткә контрактны Россия халкы гына төземи. Мондый хокук башка илләрдән килүчеләргә дә бирелә. Алар ил мәнфәгатьләрен якларга һәм яңа төбәкләрдәге тыныч халыкны якларга әзер. Алар шулай ук яңа җиһазлар, акчалата түләүләр һәм башка нәрсәләр алалар. Бу хакта алдагы минутларда. Задача спасать своих и приехать с победой, с душой и здесь с много медалей. Әнуретдин Россиянең җиңүенә ышана. Ул Төркмәнстаннан хәрби хезмәткә контракт төзегән. Алгы сызыкта табиб булырга тели һәм сугышчан иптәшләренең гомерләрен саклап калырга өметләнә. Һәм ул ил мәнфәгатьләрен, яңа төбәкләрнең тыныч халкын яклый алуына чын мәгънәсендә бәхетле. Үз карарын ул гади генә аңлата. Если Россия нет вот на этом карте, то карты в принципе не существует. Как не ехать за того, что держит в принципе карту и экономику. Хәрби хезмәткәр Ленарда хәрби хезмәткә контракт төзегән. Аның сүзләренчә, читтә булган якыннары һәм туганнарны да якларга кирәк. Страшнее встретиться перед Всевышним, если он задаст мне вопрос, почему, когда творилось нечестие на земле, было столько несправедливости, убивали женщин, детей, стариков, мужчин, а ты сидел дома, будучи сильным, я даровал тебе победу над всем твоим, что ты ему имеешь, поэтому я должен сделать это. Хәрбиләргә кирәкле әйберләр бирелә. Татарстаннан барлык контрактчыларда кирәкле кораллар ала. Экипировка уңайлы һәм җиңел. Ул сугышчылар теләге буенча эшләнгән. Медицина аптечкаларының составы яхшыртылган. Анда авыртуны баса торган ампулалар, канны туктатучы бинтлар, жгутлар һәм башка күп нәрсәләр бар. Моннан тыш июнь һәм июль айларында Татарстанда хәрби хезмәткә контракт төзегән сугышчылар республикадан бер юлы 505 мең сум акча ала. Оборона министрлыгыннан тагын 195 мең сум түләнә. Түләүләр суммасы предприятиеләр, шәһәрләр ярдәмен исәпкә алып, миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Яшь пилотлар Йоршолда автокросс буенча Россия беренчелеге узды. Анда 6 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге балалар катнашты. Алар илнең 17 шәһәреннән КамАЗ җәмгыяте кубогы өчен ярышырга килгәннәр. Бу чарага безнең төшерү төркеме дә барды.
Эмиль Диаров кичкенәдән күлгә утырырга яраткан, шуңа күрә нәрсә белән шөгыльләнергә икәнлеген сайлау вакыты җиткәч, автокросска үстенлек бирелде ди спортчы. Егерт спорт мастерына кандидат булып тора, ярышларга 2 атнага якын әзерләнгән. Так как это уже высший уровень, это первенство России, я готовлюсь за неделю, за 2 недели, смотря как и какое расстояние. Подготовка физически, морально. Вот. Собираю вещи, экипируюсь, проверяю все экипировки, все ли с ними хорошо. Ну и когда приезжаю с машиной, занимаюсь. Бу сезонда беренче тапкыр Джокерны автокросс этапларына кертәләр. Чалымны гамәлгә ашыра алган беренчеләр рәтендә. Это дополнительная петля на трассе, дополнительно несколько поворотов, которые, там, так сказать, специально сделаны для того, чтобы больше борьбы было. В автокроссе это не применялось, и предыдущие 2 этапа первенства не смогли сделать, так сказать, достаточно безопасный, хороший джокер, который бы устроил всех участников и организаторов. Здесь же у нас, слава богу, это получилось. Она как бы удлиняет на 2-3 секунды удлиняет проезд основной трассы. Она во всех мировых соревнованиях, европейских соревнованиях, она давно уже применяется. И вот первый раз мы в Челнах тоже это попробовали в этом году. Мондай киртә катнашучыларга тамаша кылырлык һәм катлаулырак та өстәргә тиеш, чөнки тиз баругына түгел, ә оператив һәм нигезле итеп уйларга да кирәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Мин хатын-кызларга хыялында гына йөрткән күлмәкләрен кигерергә тырышам. Талантлы дизайнер Лилия Абдуллинаның язгы җәйге коллекциясын күрсәтү шундый сүзләрдән башланды. Әлеге чараның сәбәбе дә матур. Хуҗабикәнең туган көне. Аның үзе, зәвыклы бренды белән таныш кунаклар күп санлы котлауларын, рәхмәтләрен җиткерде. Она показала нам яркие наряды, яркие вещи, что женщина – это праздник. Коллекцияның асылында гыйбрәтле фикер ята. Изүләре ябык, озын итәкле күлмәкләр серлелеге, табигый нәфислеге белән үзенә гашык итә. Сәхнәдәге модельләр үрфия кебек җиңел ефәктән, йомшак, тәнгә рәхәт киҗимамыктан, сулый торган тукымалардан тегелгән күлмәкләр, җылы, тузмый торган йоннан пәлтәләр тәкъдим итте. Образлар Салават күпердәге бар матур төсләрне үзенә алган. Дизайнерның фикеренчә, һәр хатын-кызның үз төсе бар. Ул төс аңа теләген тормышка ашырырга ярдәм итә. Лилия Абдуллинаның коллекциясын Мәскәү, Казан тамашачысы да уңай бәяләде. Бу киемнәрне бәйрәмгә дә, көндәлеккә дә киеп була дип тапты. Лилия Абдуллина бренды ул гәүдәнең нәфислеген асызыклый. Кимчелекләрне каплый торган өлгеләр, табигый, сыйфатлы тукымалар, камиллек мисалы. Аның күлмәкләрен кигән хатын-кызлардан бәхет бөркелә. Җәй ул ачык төсләр, сәяхәтләр, очрашулар вакыты. Ханым, туташларга бу чорда кабатланмас, күз явын алырлык образлар тәкъдим итәм. Лето, время ярких красок, время путешествий, поездок. Создана коллекция красивых нарядов, яркая, воздушная, натуральные ткани для настоящих дам. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 18-15.